Ом хавэт. Ағымдағы қысқа ғанәлі дәріс Википедияла несе кетіп, мәғлүметтер түзе түрге, мәқалә яқшыртырға үйретәм. Бик күләмле генә эш бар, һәрбер райондагы Вики даталағы мәғлүметтерін анықлап, тулыландырып қоюға кирәк. Сөнки шәхестәргәдең мәкаләһендә 20-нче буатта райондар булган осылда туған шәхестәрдең туған көндәре һәм үлгән көндәрен дөрес итеп күрһәтү өчен ул мәгълүматтарды аныкларга кирәк. Менә мин хәзер һезгә бер өлгене эшләп күрһәтәм. Әлшәй районын алам. Ул район эшләнгән минем. Вики датаға көсем. Вики данныйға Әлшәй районына деп көрсәте. Оның тағын бір дубльын эшләйем. Тағын бір тәдірелә шулай ук асам. Һәм мин алдан асып әзерләнем башкорт энциклопедияһының. Башкорт энциклопедияһын безгә аның мәгълүматтарын аныкларга кирәк булса. Менә ике бит безнең ике тәдрә Викидата асылды, икеһендә лә әлеге Әлшәй районы. Берәүһен шул килеш өлгө өчен калдырабыз, берәүһендә Әлшәй районының күрше райондарын карайбыз. Мин Дәүләкән районы һәм Ауырғазы райондарын эшләгәнем, Стәрлетамак районын асабыз. Мына игътибар итегез, һәр мин тагын Әлшәй районында күрһәтәм. Әлбәттә ул эшләнеп бетмәгән, мәгълүматтар бетәһе лә юк, әмма иң мөһим мәгълүматтар мин менә ялганмын. Административ территориаль берәмлеккә буйһынуы, әйтәйек, 35-нче елдан 90-нчы елга тиклем башкорт автономия башкорт асырына буйһына, 10 октябрьдан Башкортстан республикасына буйһына. Һәм бір ыңғайдан сиктеш райондарды толтырып китергә кирәк. Язып китергә кирәк. Һәм рәсми сайтты асыкларга була. Һәм мин өстәп барам категория Әлшәй районында райондарда вафат булгандар категорияһын беркетмәгәндәр. Менә хәзер карайбыз Стәрлетамак районында. Стәрлетамак районында на административ территориальный бренд Башкортстан гына тора. Әгәр Стәрлетамак районында байсыр вакытында туган яки үлгән кешенең картышкасына буны куйсак, ул Башкортстанда туган дип күрсәтсәк, байсырда туган булганга. Әйтәйек, рәсми сайты эшләйме, дөресме? Стәрлетамак районының рәсми сайты дөрес эшләй. Тикшердек. Сиктәштәре юк. Сиктәш районнары күрһәтелмәгән, ә һәм категория Стәрлетамак районында вафат булгандар күрһәтелмәгән. Сразу онын куеп итәйек. Добавить утверждение. Банда вафат булгандар өчен категория. Категория Стәрлетамак. Стәрлетамак районында менә вафат булгандар категория. Сохранить табасабыз. Шу категория өстенлек. Киләһе мәгълүмәт безнең тасвирламага бирелмәгән Стәрлетамак районы. Нимә ул Стәрлетамак районы? Россия Федерация Башкортстан Республикасындагы муниципаль район тасвирламагын аныклап китәйек. Сохранить. Так. Башкортстан административ территориаль берәмлек.
Башлану вакыты 10 октябрь 1997. Һәм тагын мәгълүмат значение өстәбез. Ба СРТХ автономиялы квалификатор аша сығып башлану вакыты Стерлитамак районының кайсы вакытта башланган төзелгән Стерлитамак районы Стерли тамак, стерли башла. Сез беләбез дигәндер, әммә мотлак басып карау кирәк мәгълүмат. Так, стерли тамак районы. Тудынсы елдың 20 августында башланған. 20 август 1937 ел. Тәкиләхе тамамлану вақыты. Тамамлану датасы 10 октябрь. Мүйісім бұлар мүйім. Һәр бер Стерлитамак районының һәр бер авылы бәйләнгән Стерлитамак районына. Шул авылда туган ирек үлгән кешеләрнең туган көннәрен или вафат булу көннәрен аныклау өчен кайсы административ территориаль берәмлеккә туры килүе өчен анык кына күрсәтүне өчен менә шундый асыклык индерергә кирәк административ территориаль берәмлектәр буенча. Һәр бер район буенча безгә. Һәм нимәтен Сиктеш райондарда язып китерергә кирәк. Добавить утверждение. Сиктеш. Сиктеш дип куябыз. Һәм язабыз. Сертамак районы менән Әлшәй районы. Аурғазы районы, Әлшәй районы, Мәсіқті үзінәнді добавить утверждение, сохранить, добавить, Әлшәй районын сохранить, шынану артыған Аурғазы районы, сохранить, тағын үстейбіз. Добавить значение. Добавить значение. Кунцош Тагафури. Гафури района. Опа, да фигня это. Гафури района. Сохранить. Так. И Шембай районы сохранят. Налеуз районы сохранят. Хамтаун кембезаунды Стерлибаш районы. Стерлибаш мияке калды. Баш районы сохранить, добавить Мияке районы, Мияке районы,
Мына шулай Стерли тамак районун жазып койдук. Эгер биз анын карточкасын алмаштырсак, мына шулай. Давай гана бир карточка койсак. Карап жазыр он жазырмай көрсөтүп гана карайбыз. Стерлик тамак, мына Стерлик тамак районунун жаңы карточкасы, мына эскиси. Туурабы, мында Башкортостан и БАИС Башкорт АССР деп көрсөтө һәм бүтүн 8 райондорун эсептеп көрсөтө. Биз мында административдик бирөмүккө буйсунуун хәзер Башкортостанды гана калдырабыз. Мунун үчүн кире вики данный элементине көрсөтүп, анан мени сохраняем. Административ территориал бирөмүктү өзгөртүүгө тийбиз һәм Башкортостанды приоритетный предпочтительный ранг көрсөтөбүз. Сохранить. Стерлитамак районуна көчүрүп тагын тажрыйба өткөрүп карасак, Башкортостанды көрүнөсөк. Башкы хәзер Башкортстан гына күренә. БАИСсызды күрсәтмә. Яндырып куябыз, яндырып куяйык. Әлегә Стерлитамак районында 2 карточка. Һәм бик әз генә мәгълүмат. Яндырырга тәкъдим итәм, рәхим итегез, рәхмәт. Шуның белән дәрес тәмам. Уңыштар. Киләһе дәрестәрдә